Тапшыруыбызның алдагы котлау сәламен без батыр егет Рафиков Шингизга юллыйбыз. Бүген 28 сентябрь көнне ул үзенең 30 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны газиз әнисе Галия Рязаповна, абысы Тимур җиңгәсе Гүзәл, племянницалары Милена һәм Элина котлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Олы сөенечем, таяныр терәгем, кайнар ышанычым, якты өметем булып туган баламны мин күкрәгемә кысып 30 ел элек бәхет теләдем. Балама якты киләчәк баглап, абысы белән икесен дә бер ялгызым диярлек күп авырлыклар белән тәрбияләп үстердем. Шингизем минем кечкенәдән үк бик тырыш, үткен, шаян булып үсте. Мәктәптә үткән бар чараларда да актив катнашып, ул спортта да, иҗади бәйгеләрдә дә үзен һәр вакыт гел яхшы яктан гына күрсәтте. Улым мәктәпне тәмамлап уку йорты бетерде һәм үз алдына йөземә кызыллык китермичә эшли башлады. Баламның һәр вакыт мин казанышларын сыкланып, горурланып яшим. Кадерле балакаем, сине матур туган көнең белән котлап, ихластан исәнлек, саулык телим. Гомер барышында юлыңда барышын дуслар гына очрасын. Күктән язылган никахыңны укытып, яраткан ярты парыңны табырга насыйп булсын. Бел, без синең белән горурланып яшибез һәм һәрбер дугабызда сиңа бары бәхет сорыйбыз. Сөекле энем, кадерле абыебыз, без бер-беребездән азрак ераграк яшәсәк тә, бары бер күңел һәм җаннар бергә безнең. Ике абый эне булганга, әни дә үзен безнең янәшәбездә көчле итеп тоя. Һәр вакыт туганлыкларыбызның аралары суынмыйча, алдыда тик бәхетле булып яшиек. Рәхмәт бар булуың өчен, кадерлем. Улыкаем, балакаем, котлы булсын бәйрәмең. Кабул ит бездән ихластан матур теләк бәйләмен. Әле синең дөрләп янган уттай дәртле вакытың. Артканнан арта барсын ул шатлыгың, куанычың. Дусларың сине хөрмәтли, якыннарың ярата. Бар да бары уңай караш синең якка тарата. Котлы булсын, матур булсын гүзәл туган көннәрең. Имин уссын киләчәктә алдагы гомерләрең. 30 яшең иң шатлыклы, дәртле гомер мизгеле. 2 тапкыр килми бит ул кызганычка билгеле. Шуңа да син кадерләрен белеп яшә гомернең. Үзәгендә урнашылган син былбылы күңелемнең. Кадерле Шингиз, шын күңелдән без дә юбилеегыз белән котлап, бүләккә әниегез сайлаган матур җырны юллыйбыз. Кабул итеп ал әйдә. Бәләкәшем минең, көтеп алган күңел кошым минең, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем, бәхет тәүфыйк бирсен Аллакаем. Син бит минең таянычкаем. Бишекләрдә үсәрсең, ир җегеткә булып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Хезмәтләргә китәрсең, дөньяларны гизәрсең. Лашында яшәп кына кайтып җитәрсең. Эх, син улым, улым, улыкаем, кояш нурым, айым, йолдызкаем. Очар канат, кайларың сынмасын, гомеркәең тик шатлыкта уссын. Очар канат, кайларың сынмасын, гомерең тик шатлыкларда уссын. Бәллүр бишекләрдә үсәрсең,
jigitke bulup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Ulaşınday uçup kına koytup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Ulaşınday uçup kına koytup jitersin. Улым син улғынам, келешекте тірегім болғына. Күш һәм ғайрат болсын юлдашларың, ышанычлы болсын гел дусларың. Күш һәм ғайрат болсын юлдашларың, ышанычлы болсын дусларың. Bellur bişeklerde üsersin, irjigitke bulup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Ulaşında üşüp kına koytup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Emniyeti deyip kine koytup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Ulaşınday uçup kına koytup jitersin. Hizmetlerge gidersin, dünyalarını gizersin. Ulaşınday uçup kına koytup jitersin. Emniyeti deyip kine koytup jitersin. Яраткан племяннигін Шингиз Рафиковны 30 яшьлек юбилейі белән ихластан бүген безнең тапшыру аркылы апасы Гөлҗиһан Рязаповна, тормыш иптәше Фәнис Камилович, балалары Римма, Руслан гаиләләре белән котлап, шулай ук җылы теләкләрен җиткерәләр. Шингиз үз улым шикелле бик кадерле энем миңа, дип башлык котлау хатын Гөлҗиһан апа. Районда бер-беребездән ерак яшәмәдек дияргә кирәк. Шингизыбыз чын авыл егете шикелле бала чактан ук эшне яратып, гел әнисенә дә, без туганнарына да ярдәм итәргә ашыкты. Тиз ара ылыгаеп җитеп, менә инде үз алдына да яши башлады. Аның тормышы бүген сокланырлык. Кадерле энебез, сиңа гүзәл бәйрәмеңдә ихластан җан тынычлыгы телибез. Тормышыңнан ям, тәм табып, матур гомер ит. Юбилейеңдә теләкләрне бик күп теләргә була. Ләкин кешелек дөньясы өчен иң олы бүләк исәнлек ул. Шуңа күрә иң мөһиме исәнлегең ашык ташсын. Яшьлегеңнең кабатланмас матур чагы кадерлебез. Ашыкма артык ылыгаерга. Бу матур вакытлар кабатланмый. Ашыкма җитди адымнар ясарга. Вакытың күп әле Алла бирсә. Яратканыбыз, без сине бик сагынып яшибез. Алла бирсә кайткач күрешеп рәхәтләнеп сөйләшербез әле. Шингизыбыз туган көнен каршы ала бит бүген. Кадерлебез, һәр вакытта аяз булсын шикүген. Кәефләрең күтәренке, эшләрең гөрләп барсын. Бөтен борчузарларың да бары тик артта калсын. Бер көттә ир-ат итеп син тоймаганда җитештең. Менә яшьлегең түренә әкрен генә ирештең. Бәхетле бул, теләгебез сиңа мөһим шул булсын. Күңелең бары изгелеккә, гел яктылыкка тулсын. Котлы булсын синең туган көнең, сиңа диеп кошлар сайрасын. Иң матурын сайлап алып хәзер бәйрәмеңә җырлар җырлансын. Кадерле Шингиз, бәхетең ашсын, ташсын, алдагы җырда кәефеңне югарыга күтәрсен. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә
etmişe bir kimini deren jitmişe yaşık sıyınıp gene Sin bitmiğe Hıdayımının yazmışımının büllegi Ömürlükке sigen yarım ışanışlı derregim Sulmasın süyügeli biz sağır jiller ettimesin Yatları süze kirmesin Sulmasın süyügeli biz sağır jiller ettimesin Yatları süze kirmesin Erkeyler motor üte Parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalıkını Yaratıktır sangına Tırmış yollar patlavlı Ağır şoklarını jinerge Birge bulik ömürge Tırmış yollar patlavlı Ağır şoklarını Birge bulik ömürge Birge